Иллар хәзрәт белгәнебезчә, татар имамларының җыены әзерләнә. Бүгенге көндә татар имамнар алдында менә шушы нинди проблемалар күтәрелергә тиеш дип саныйсыз шушы форумда? Иң беренче татар имамнары алдында татарларга берләшү проблемаларын күтәрергә кирәк. Ничек булса да татарлар Россиядә алдагы сафларда булырга тиеш, әнисе теге мусульман татарлары, чөнки безнең бик күп татарлар исендә. Шуңа күрә шушы форумда аңларлар шушы мәсьәләне дип уйлыйбыз. Ягъни төп шушы мәсьәлә берләшү. Берләшү. Менә соңгы вакытта мәктәпләрдә форма кертү мәсьәләсе карала башлады. Әгәр ул закон буларак кабул ителсә, мөслимәләр беренче чиратта киңәшәшергә имамнар янына киләчәк бит инде. Менә алар нәрсә эшли алачак һәм бу форумда бу мәсьәлә күтәреләчәкме? Күтәрелергә тиеш дип уйлыйбыз. Бу мәсьәлә бик авыр мәсьәлә һәм шуны нинди булса теге законнар чигендә чишергә кирәк. Әлбәттә бу безне бик борчый торган мәсьәлә. Ягъни тикшергә уйлыйсыз. Ondan sonra bir tane forumda İslam hem Tatar dünyası konsepsiyası da kabul edilerek geçiyor. Nindi küp söylediler, küp ayttılar. Bu nindi konsepsiya. Hem siz o konsepsiya bilen tanışmı? Nindi konsepsiya gerek de bilirsiniz mi? Bu konsepsiya bilen min özüm tanıştım. Bu bik gerekli dip sanayım. Çünkü anda bik Tatarlarının bik küp yaklar күрсәтелә. Татарлар нинди урынында булырга тиеш Россиядә, һәм нинди эшләр башкарырга тиеш, һәм дә нинди мөгамәлә булырга тиеш хөкүмәт белән. Бик кирәкле концепция, әгәр шуны кабул итсәләр, бик әйбәт була дип уйлыйбыз. Менә Иллар хәзрәт беркемгә дә сер түгел бит, кайбер регионнарда менә төрле мөфтиятләргә караган татар имамнары үзара сугышып ята дип әйтик. Моңа карашыгыз ничек бу бәхәсләргә, көрәшәргә? Кызганычка каршы бу нәрсәләр бар, һәм без аларны беләбез. Бу бик безне бизитергән нәрсә түгел инде. Әлбәттә, ничек булса да, шушыны бетерергә кирәк. Безгә аңларга кирәк. Безнең муфти әйтмешле, безнең бит динебез бер, мәзһәбебез бер, юлыбыз бер. Шуңа күрә безгә бүләргә бер нәрсә кирәкми. Безнең бер эшләргә кирәк, бер юнәлештә барырга кирәк безгә. Бу форумга бит Таҗетдин дә, Гайнетдин дә киләчәк, шулай бит? Алар алдында шушы мәсьәләне күтәрәчәксезме? Әлбәттә, шушы мәсьәлә күтәрелер. Чөнки Таҗетдин дә, Гайнетдин дә, алар да икесе дә татар муфтиләр. Аңлашылды. Менә Русиянең кайбер регионнарында балаларга күчерне православие дине укытыла башлады. Беркемгә дә сер түгел бу. Татар имамнары моңа каршы тору өчен нәрсә эшли ала сезнеңчә? Безгә эшли башларга кирәк. Татар имамнарына төрле төбәкләрдә, Россиянең төрле төбәкләре булсын, рус ниләр булса да эшләргә кирәк. Ничек булса да безгә ислам динен өйрәтергә кирәк кешеләргә. Шундый ниләр мөмкинчелекләр ачырга кирәк. Әгәр без шушы сүздә генә калсак, үзебез эшләмәсәк, безнең өчен беркем эшли алмас шуны. Шуңа күрә бу Россия бу бик зур мәмләкәт, ләкин безнең төрле урыннарда мәчетләр дә бар, шушы мәчетләр эшләргә тиеш. Форумда бу турыда сүз булачакмы? Әлбәттә булачак дип уйлыйм. Менә кайбер регионнарда элекке тарихи татар мәчетләре Кавказлар яисә инде Азиядан килгән кешеләр кулына күчә бара дип әйтергә була. Моңа ничек каршы торырга? Монда әлбәттә теге читтән килгән кешеләрне мәчеттән нитеп чыгарып булмый, куып булмый, ләкин безнең дәгъват мәсьәләсен татарлар арасында күбрәк нитәргә кирәк, эшләргә кирәк, татарларны чакырырга кирәк, чөнки безнең Россиядәге ислам дине ул татарларда торырга тиеш. Менә бит хәзер еш кына вәгазьләр урысча сөйләнергә тиеш, чөнки анда мәчетләргә килүчеләрнең күбесе татар түгел, Үзәк Азиядан килүчеләр йөри дип әйтәләр, һәм чыннан да йөриләр. Мәчетләрдә татар телен саклап калып булачакмы сезнең фикерегезчә?
сакларга кирәк, тырышырга кирәк. Ничек сакларга кирәк? Вагазларны бетермәскә кирәк. Вагазны татарча албарга кирәк бөтен мәчләрдә дә. Ләкин әгәр шундый кешеләр, аңламый торган кешеләр булса, ниндидер өлешен урысча да сөйләргә була, ләкин татарчаны бетермәскә. Анасын битәренә үзбәк кыргызлар да йөри, шул мәчетләргә, булар төрки халыклар. Бәлки олар алдында, олар өчен менә бу мәчетләр каршында татар теле курслары уздырырга кирәктер. Ничек уйлыйсыз? Татар курсларын иң беренче татарлар арасында уздырырга кирәк, аннары башка мәмләкәт дигәннәр. Берләшү татарлар өчен дип әйтәләр. Шул. Аннан соң менә бу динне өйрәтүгә, заманча динне өйрәтүгә сез ничек карыйсыз? Ягъни заманча итеп, вагаз сөйләп кенә түгел, балаларга бәлки бер уен формасында уздырып, шундый методлар белән уйламадыңызмы? Бөтен нинди методлар бар, шуны кертергә кирәк. Әлбәттә, балалар алар вагазга сабыр итә алмыйлар, шуңа күрә төрле методлар кирәк. Безнең ниләр компьютерны ниләр программалар булсын, китаплар булсын, башка төрле нәрсәләр булса да кертергә кирәк. Без шушы юнәлештә актив эшләргә тиеш. Илдар хәзрәт, әңгәмәбезне йомгаклап, соңгы соравымны бирәсем килә. Бердәм мөфтият булдыруга карашыгыз сезнең нинди? Һәм әгәр бердәм мөфтият булдырылса, ул кайда булырга тиеш дип саныйсыз? Әгәр бердәм муфтият булса, әлбәттә безнең ул мусульманнарның башкалада булырга тиеш, ул мусульманнарның, Россия мусульманнарның башкаласы ул Казан. Әгәр шундый буласы булса, Казанда булырга тиеш дип уйлыйм. Бәлки менә бу форумда шушы бердәм мөфтият темасын кузгатырга кирәктер. Бәлки кузгатырлар, анда чыгышлары бик күп булыр. Карарбыз. Татарстан дини нәзарәте бу турыда уйламадымы? Бу турыда әлбәттә уйлаулар бар. Ничек булыр, Аллаһ Тәгалә үзе күрсәтер.